Бейік Ватан соғышы қаһарманы Ғази Захитовның туына 100 ел. Холқыбыз Берлин рейстағы төбәсіне қызыл байрақ қодаған олын ұнытмай. Батырлыған еш буынға да жеткіріп тұралар. Қозанданы искал үшарасы ұзды. Патриотик шигырьләр каһарманның мәңгелек истәлеген яңарта. Бөек Ватан сугышында катнашкан офицер Ғази Захитовның 100 еллыгын билгеләп үттеләр. Каһарман фашист илбасарларын үз өннәренә куып, Берлинга барып җиткән, Рейхстагка кызыл байрак кадаган абруйлы солдатларның берсе. Искә алу тантанасы җиңү паркында узды. Совет солдаты һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Такое мероприятие, оно знаковое. Мондый чара бик әһәмиятле, чөнки татар каһарманы беренчеләрдән булып, Рейхстагны камалышка алып, түбәсенә җиңү байрагын кадаган солдат. Каһарманнарга багышлап яңгыраган җырлар, шигырьләр тарихи хатирәләрне яңарта. Алар батырлар истәлек кебек үк мәңгелек. Буыннардан буыннара күчеп, совет халкының каһарманлыгын кабат искә төшерәләр. Әлеге акциянең максаты да буыннар чылбырын тоташтыру иде. Бейік Ватан сугышы белән бәйле барлык вакыйгалар яшь буында кызыксыну ята. Сугыш һәр гаиләгә кагылган бит. Бу барыннан да элек гаилә тарихы, халкыбызның каһарманлыгы тарихы белән бәйле. Ел сайын бөек батырлыкка багышланган акцияләр оештырыла. Алар җиңү тарихын буыннардан буыннарга тапшыра. Фанис Мөхәммәтов, Ангелина Морозова, Татарстан яңалыклары.